Именлек телим сезгә, дусларым. Нефтекама шәһәрендә яшәүче имандаш туганым иҗат иткән җыр "Безнең тормыш Алла". Безнең тормыш Алла, безнең шатлык Гайса, безнең бәхет анда, тик анда гына. Гаилә бәйләнеше өзелмәс бер кайчан, Гайса биргән тормыш тик алда гына. Гаилә бәйләнеше өзелмәс бер кайчан, Гайса биргән тормыш тик алда гына. Ул безнең патшабыз, яклаучы Аллабыз, ул тугры яхшы дус, шатлык кайгыда. Мәхәббәте чиксез һәм аның ахыры юк, диңгездән тирән, күктән югарыда. Мәхәббәте чиксез һәм аның ахыры юк, диңгездән тирән, күктән югарыда. Гайса ул җитәкче тормыш сукмагында, айлар, еллар буе исме онытылмас. Оның артыннан без эзен югалтмыйча, барык иман белән шул чак үлем булмас. Оның артыннан без эзен югалтмыйча, барык иман белән шул чак үлем булмас. Тормышта газапта һәм хәтта үлемдә, Гайсаның исемен һич нәрсә җуймас. Йөрәктә кан белән язылган исеме, аның сүзен укып җан һич кайчан туймас. Йөрәктә кан белән язылган исеме, аның сүзен укып җан һич кайчан туймас. Аның сүзен укып җан һич кайчан туймас. Аллага шөкер.